Галиаскар Камал исемендәге татар дәүләт драма театры Өфөгә гастрольгә йыена. Бүген Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында ошо уңайдан зур матбугат конференциясе планлаштырылган. Күрше республика кунактары бүген безнең студияла әзерлек барышы турында фикерләрен уртаклашырга килде. Театрның баш режиссеры Фәрит Бикчантаев һәм Татарстандың халык артисты Раушания Юкачеваны сәламләп хәерле иртә. Hayırlı irten. Hayırlı irte, keyifleriniz nesek? Evet, Allah'ın bergenine şükür. Bugün saat 11'de hedin konferensiyaga planlaştırılgan ninde sorular көтәреләсәк? O anısı jurnalistler özleri bilerler indi. Nindi sırav birseler de cevap bir gezir biz. Barhına әдер һәгет. Көбесе шул гастроль турында булыр инде. Һез буш кул менән килмәгән һәгет, сакыру кагыды менән килгән һәгет, дуслар. 250-45-00 телефон һандарын гея башлаһагызда була һәм һездән һорау. Biz аны oyladık, aldan oyladık da менә шундый фикергә килдек. Туганлык фестивале кысаларында Уфада тагын яңадан туганлык фестивале дәвам итә. Шуңа күрә безнең искә төште. Беренче фестивальдә Галиаскар Камал театры катнашты. Шуңа күрә менә сорау шундый: нинди спектакль белән Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры катнашты беренче туганлык фестивалендә. Менә сорау шундый. Тәүге беренче туганлык фестивалендә нинди спектакль менән катнашты Галиаскар Камал театры? 90-нчы еллар булырга. 91. Бу ярдәм итеп кенә ибәрәбез. 91. 91 елларда дуслар шалтыратыгыз. Гастрольдер бит инде 13-19 сентябрьгә дип планлаштырылган. Ниндәйрәк спектакльләрнән киләһегез? Әйтәсең. Быел безнең спектакльләребез бик бай һәм күләме буенча да бик күп. Без әле беренче тапкыр менә шулай балалар өчен дә спектакльләр алып киләбез һәм гомумән төрле буын өчен, бик өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә һәм дә инде театр сөюче һәр даим спектакльләргә йөрүче тамашачылар өчен. Зәңгәр шәлебезне инде кабат алып киләбез. Ни өчен соңгы булган вакытта безнең зәңгәр шәлне кабат өстәмә куеп уйнавыбызны сорады тамашачы. Шул тарафтан без яңадан зәңгәр шәл белән инде калганнары безнең һәммәсе дә яңа премьерный спектакльләр. Ул Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләре, ул Зөлфат Хакимның Бармы ришвәткә дәва, Галия Бану, Мирхәйдәр Фәйзи, Көтәм син Илгиз Зәйниев һәм дә инде Илдар абый Юзеевның Ак калфагым төшердем кулдан. Әле анысы менә соңгы премьера. Фәрит Рафхачның соңгы премьерасы. Һәм ошо премьерага без сакыру кагыдын уйнатабыз әйтеп үтә. Достар шылтыратыгыз 250-45-00. Әйткәндәй, Мәҗит Гафур исемендәге театр менән һезнең театрыгызның еш кына теге гастрольләрдә бер-беренә йөреп сыгалар бит инде безнекеләр. Һезгә йөрүләр, һез безгә киләһәгә. Менә ошо дуслык касандан башланды? Тап 90-сы елдамы? Баягы әллә иртәрәкме? Ошо турында Син Мин әйтә алам инде бу безнең ике театр арасындагы дуслыкны бары тик үзем эшләгән дәврдәге вакыйгалар, хәлләр белән генә. Белүебезчә, безнең өлкән буын артистлары алар гомергә Гафури театры белән дуслык мөгаләмәдә булганнар. Алар һәр даим Мәскәүдә укыганнар, алар параллель рәвештә барыбер берсе белән аралашып, берсе белән дуслашып яшәгәннәр. Безнең дуслык әлбәттә бик көчле. Һәр чорда, менә әйтим, безнең илнең төрле чоры булды, төрле сәяси вакыйгалар булды. Шул вакытларда да безнең театр белән театр арасында дуслык мөгаләмәсе бер вакытта да тукталмады, üzülмәде. Без һәр вакыт алар белән кызыксындык, алар безнең белән кызыксынды. Бер-беребезнең спектакльләренә йөрибез, бер-беребезнең куелган спектакльләр белән кызыксынабыз. Алар нинди зур дәрәҗәләр алалар, без кызыксынабыз. Алар безнекеләр белән кызыксына. Көнләшәбез бик. Чыннан да Фәрит Рафхач көнләшәбез. Ни өчен дигәндә, безгә калганда аларның спектакле ой бик матур кебек тоела. Алар ягыннан, аларда ой сез шундый әйбәт
рәхмәтләр. Сезнең Ысынлап та спектакльләр шулай. шундый яхшы дип алар шулай әйтәләр. Ну мин уйлыйм бу барыбер ихластыр, чөнки ихлас булмаса ул ничә еллар буе дуслашып булмас иде. Әйе. Әйткәндәй, безгә Иглин районыннан Баймактан да шылтыраталар. Зәңгәршәл дип җавап кайтаралар, әмма бу дөрес түгел. Ничек? Зәңгәршәл Зәңгәршәл. спектакле диләр. Юк, Был дөрес түгел. Дөрес түгел, бу 90-нчы елларда безнең Зәңгәршәл әле ул чорны куелмаган иде. Ну алайса әз генә мин җиңеллек кертәм, ул Бикчәнтәев Фәрит Рафхатовның постановкасында булган спектакль. Һәм авторын әйтеп үтәйектер. Ай, Авторын да әйткәч инде аннан соң. Әле әйтми торыйк, Без авторын. көтеп калабыз, әмма шылтыратулар Менә булып ахырда- дип ышанабыз. Җавап бирә алмасалар, авторын әйтербез. Әлегә әңгәмәне дәвам итәйек. Фәрит Рифкат улы, быелгы иҗат мизгелендә һезнең театр нинди премьералар әзерләй? Әзерләясәк буны. Сезонда Әзерләячәкбез түгел, без инде әзерләй башладык, репетициялар башланды, чөнки театр труппа 1 августтан ук эшкә чыкты. Репетициялар башланды. Нақи Сәмбәтнең Миркәй белән Айсылу пьесын Илгиз Зәйниев репетицияларын башлады. Шулай ук мин әле репетицияны башламасам да барыбер инсценировкасында отырам. Бу Аяз Гыйләҗевнең Әтәч менгән читәнгә повесте буенча. Алла бирсә булачак спектакль. Шуннан соң Сөмбел Гафарова дигән яңа исем сәхнәгә менәчәк. Аның Килмешәк дигән әсәрне без инде әзерләдек. Аның премьерасы октябрь аенда, кече сәхнәдә була. Тагын безнең Мәскәүдән менә ГИТИСны тәмамлап кайтты яшь режиссерыбыз Айдар Җаббаров. Ул Гаиз хикәяләре буенча шулай ук бер спектакль әзерли. Менә бу шуннан соң тагын безнең планыбызда бар бу инде тамашачыларның сораулары буенча Киләява спектакль яңадан кайтарыр. Безгә шылтырату бар. Төртә менә нишләп? Бу безнең Фәрит Рафхатовның шаяры гына. Юк, нишләп шаяры түгел. Безгә шылтырату бар. Кабул итәйек. Алло. Алло, хаумыгыз. Һаумыгыз. Танышайык, кай яктан һез? Сәлем Татарстанга. Сәлам. Сәлам. Был Мансур Гилязовтың бисура спектакле түгел микән? Менә бит. Менә бит беләләр. Кем булаһыгыз һез? Баймак районынан. Алла. Исемегез? Суфия, Асанова Суфия. Суфия ханым, спектакльгә үдегез киләһегезме, әллә кемдер җибәрәһегезме? Минең иянсәрем укый, усала. Кем укый? Янсәрем. Өфлә укый. Яхшы. Димәк, спектакльгә билеттар, банамы дигән билеттар Суфия ханымның янсәләренә Афарин. китә котлайбыз һезне. Афарин. Афарин. Тамашасылар айырыламы? Башкортстан менән Татарстан тамашасылары айырыламы? Бик нечкәләп карасаң аерыладыр. Ну барыбер әле минем соңгы менә фикерләремнең берсе, барыбер тамашачы кайда да ул тамашачы. Һәр бер Аңа бары тик аны хөрмәт итәргә кирәк. Хөрмәт итсәң тамашачыны, ул комедиясында кабул итә, трагедиясында кабул итә. Һәм әлбәттә спектакльнең сыйфатыннан тора. Чөнки Һәм комедияны да бик начар итеп куеп була, трагедияны да начар итеп куеп була. Шуңа күрә тамашачы барыбер зауыклы спектакль күрсә, ул яратачак аны. Бу әлбәттә безнең режиссерның карашы. Әмма мин артистка буларак әйтер идем, тамашачы барыбер ул айрыла, үз өеңдә уйнаганда ул синең үзеңнеке, читкә чыгып уйнаганда, менә әз генә китәбез, Уфага гына киләбез, читкә чыгып уйнаганда тамашачы башка. Ни өчен дигәндә, алар менә безгә башка төрле киләләр. Алар гармуннар белән киләләр. Алар милли киемнәр кияләр. Алар үзләре шунда файда җырлап утыралар. Берсе белән очрашалар. Зур гына түгәрәк ясап шунда биешәләр. Шундый әзерлек белән карарга керәләр спектакльләрне. Мәңгелек сорау инде кемне тәрбияли? Театр тәрбиялеме тамашачыны, тамашачымы тәрбияли театрны? Менә ул сорауга һаман җавап бирә алмыйлар. Аллага шөкер, шулай дәвам итсен. Һезнең залларыгыз һәр вакытта ла тулы. Буны бөтәһелә белә. Бер генә һорау. Шулай да режиссер һәм артистка буларак нинди жанрга үстенлек бирәһегез? Һез режиссер буларак Начар жанрлар юк, ничек мин өстенлек бирә алам? Шулай Мин төрле жанрларда эшлим. яраткан жанрыгыз. Мин комедияны яратам. Буна яхшы җавап һәм Чөнки аның иң катлаулы жанры комедия. Аны кую бик авыр. Һәм уйнавы бик авыр. Уйнавы да. Мин драманы яратам.
Андай җиңелрәк уйнарга. Мин җыларга яратам. Рәхмәт. Җылап карарга яратам. Килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Кайда йөрисәгез дә уң йөрегез, исән-һау йөрегез, аман йөрегез. Уңышлар һезгә. Очрашканга тек. Рәхмәт. Рәхмәт.